Өфөлә мәктәп укучылары арасында Рәсәй герое Миңлеғали Шаймуратов исемендәге кубокка кышкы Шаймуратов уеннары үтте. Мәктәп ара-сара ватанды һаклаучылар көнне арналды. Хавымһыгыз эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсүмә Иштанова. Программабызның кудагы Өфө калаһы 44-нче күп профильле полилингваль мәктәп укытучысы Айнур Сахаудинов. Айнур Шаймуратович, хавымһыгыз. Хавымһыгыз. Шулай итеп, Өфөлә 44-нче күп профильле полилингваль мәктәптә Шаймуратовлар классын җитәкләйһегез һәм кышкы уеннарда үзегезнең классыгыз белән катнаштыгыз. Дәгъвәсләрегез көчле булдымы? Ничек үтте ул ярыштар? Нинди укыштырга өлгәштегез? Кышкы Шаймуратовлар уеннары безнең үз көнгә һузылды. Беренче көн 162-нче күп профильле полилингваль мәктәптә, икенче көн безнең мәктәптең базаһында һәм өченче көн Рәми Гарипов исемендәге беренче гимназия интернатының базаһында үтте. Без ул уеннарга бик узак әзерләндек дип әйтеп булмай. 2 атна эчендә без әзерләнек укучыларда, 2 атна эчендә шу уеннарга әзерләндек. Интеллектуаль уеннар, спорт уеннарына безнең әзерлектәр барды. Һәм бына шул үз көн эчендә уеннар үткәреп җибәрдек. Укучыларга охшанымы? Укучыларга охшаны, улар икенче уеннарда инде көтәләр. Бу үз көн буе дуслаштылар, үз класс. Безнең куаныштарның сиге юк, уеннар дәртле үтте, охшаны укучыларга. Бына һәм әйттегез, спорт уеннары һәм интеллектуаль уеннар дип. Спорт уеннарына килгәндә, нинди кышкы уен төрләре буенча көч сынашты? Спорт уеннары мәктәп исендә үтте. Шоңкар спорт комплексында, беренче гимназия интернатының спорт комплексында үтте. Без онда төрле эстафеталарда катнаштык. Турникта күтәрелү, аркан тартышу, озынлыкка һикереү һәм башка ошондай уеннар формасында үтте. Милли уен төрләре булдымы? Милли уеннардан шул аркан тартышуды гына әйтә алам, башкалары. Мөгаен киләсәктә тагылар. Киләсәктә әлбәттә булырга тиеш, ягилеккә бына шундай уеннарда көтәбез. Димәк, бу кышкы Шаймуратов уеннары, кышкы уеннар менән гына сикләтмәйсәк, ягиһендә булырга тиеш. Ягиһендә булырга дигән өмет менән яшәйбез, булырга тиеш. Интеллектуаль уеннарга килгәндә, укучылар нинди фәннәр буенча көч сынашты? Безнең мәктәптә интеллектуаль уеннар үтте бит инде, этабы шундай булды. Унда без 112-нче Башкорт кавалерия дивизиясының һәм уның командиры Миңлеғали Шаймуратовтың тормыш юлы, хәрби юлдары буенча һораудар булды. Бөек Ватан һугышының тарихына кагылдык. Беренче медицина ярдәме буенча һораудар булды һәм Бөек Ватан һугышы вакытында язылган, һугыштан һуңгы елларда язылган ярдардың исемнәрен әйтү буенча конкурслар үтте. Фәннәргә килгәндә музыка булһа, тарих булһа һәм тормышты һаклау нигезләре буенча һораудар, уеннар булды. Укучыларыгыз ничек сыгыш яһана? Яхшы, укучылар. Канәгать, мин канәгатьмен. Укучылар бик тырыштар. Икенче көндә интеллектуаль уеннар вакытында безнең Шаймуратовлар, минем Шаймуратовларым еңеп сыкты. Беренче урын, күп балга лаек булдылар. Охшаны, улар тырыштылар. Дөйем уеннарның иңүсеһе? Дөйем уеннарның иңүсеһе кубокка лаек булусы команда, ул 162-нче күп профильле полилингваль мәктәп булды. Көчле инеләр димәк, бу класс. Көчле булгандардыр. Сәмләндеме укучыларыгыз? Әлбәттә, улар бына бүгендән үк менә дәрестән һуң калдылар. Улар автоматты ел һәм үтү буенча, уктан ату буенча хәзер үзләре торып калдылар, җитәкчеләре менән. Шөгыльләнәләр, сәмләнеп, дәртләнеп килә уеннарга әзерләнәләр. Класста тәрбия эше ничек оештырылган? Бу Шаймуратовлар классы булдыруга ярты ел. Тәрбия эшләрен ничек алып барасыз? Безнең класс менән мин генә түгел, безнең класстың кураторы бар. Куратор менән, административ бүлек менән, мәктәптең ата-әсәләр менән, укытучылар коллективы менән бергәләп эшләйбез, бергә ошо тәрбия эшләрен алып барабыз. Һәр вакыт ата-әсәләр менән бәйләнештәбез. Бына ошо уеннарга килгәндә, без уеннарда бөтен мәктәп менән тиярлек әзерләнек. Мин музыка укытучысы буларак укучыларда әзерләнем. Ата-әсәләр үзләре ничектер балаларын өйдә тәрбияләндергәндә, бында башкорт теле укытучылары кушылды, бында физкультура укытучылары
укучылар өчен. Тәрбия эшләре безнең бергә алып барыла. Айрып кына әйтеп булмай. Был Айрып тәрбия кына эше, был укыту эше дип шулай бит. Укучылар һәрвакыт без бергә эшләйбез. Сынапта илһиярлек ул интеллектуаль тәрбияле сагыла. Ниндидер фәнни асыштар, фәнни конференцияларда катнашамы укучыларыгыз? Укучылар катнаша, бына былтыр безнең октябрь айыннан һәрбер укучы үзенә гыйльми фәнни итәкче, юнәлеш һәм итәкче хайлап алды һәм темаларын балалар үзләре хайланлар. Һәм шул темалар буенча без эштәр алып барабыз. Укучылар итәкчеләре менән һәрвакыт бергәләп нинди дә булса шул үзләренең темалары буенча эштәрдә эшләй башлаган һәм бына 3нче сиректә, 4нче сиректә без шул эштәрдә тамамларга тырышабыз. Шулар менән Һәм әйтеп үтәргә кирәк, һезнең класс, ничәнче класс әле? 7нче сыйныф. 7нче класстан балалар димәк фәнни эшмәкәрлеккә алыга. Әлбәттә, без 5тән башланык. Өлгештәре өчен ничек улар дәртләндерелә? Шаймуратов билдәһе дигән билдә булдырылган шулай бит. Сынапта ондай билдә бар, яшь Шаймуратовсы билдәһе. Без шул билдәне алыр өчен күп эштәр башкарабыз. Укучылар үзләре симләнеп көтәләр, нинди дә булса эштәр алып баралар. Спорт яктан, олимпиаданан һәм дәресләр буенча бишле алырга тырышалар һәм шул билдәне алу өчен күп эштәр эшлиләр. Әлегә ондай укучы юк әле. Бу билдә менән бүләкләнгән укучы. Бу билдә менән бүләкләнгән укучы юк әлегә. Башка классларда алымыган юк шул, юк. Башка классларда юк. Димәк, көтелә инде укучыларның бер еллык уку һөҗүмтәһе, уларның эшмәкәрлеге баһаланып, мөгаен ел адагында я булмаһа киләһе елга шулай билдәләр менән билдәләнер дип. Менә сынапта беренче тапкыр кабатланып, быел көзгө һәм тәүгә булдырылган Шаймуратовлар классы һәм берничә сирек эшләнәгез укучылар менән тәүдә онлайн бәйләнештә булдыгыз. Ничек беләһегез, максатка өлгәшеп буламы? Нинди максаттан был класс булдырылган һәм бүген нинди адымдар эшләнә ошо максатка өлгәшү өчен? Был Шаймуратовлар классы туган якты өйрәнү, туган якка, Башкортстанга, Рәсәйгә мөхәббәт уяту, һөйү уяту буенча булдырылган бит инде. Каһармандардың героизмдарын мәңгеләштерү, исемнәрен мәңгеләштерү буенча барлыкка килгән классларга бирелгән һәрбер максаты, һәрбер эште без түгел yerine yetkirib эшләп киләбез. Әле бына ошо ярты ел сентябрьдән алып гыйнварга тиклем укынык, тырыштык, эшләнек, нинди дә булса сараларда, тамашаларда катнашып йөрдек, бәйгеләрдә катнаштык. Бына ошо кышкы Шаймуратовлар уеннары, ул бына ошо ярты елның безнең һөҗүмтәһе булып тора. Бына үзегезнең дәресләрегездә Шаймуратов образын ничек кулланаһыз? Музыка укытучысы буларак мен 1нче сыйныфтан 4нче сыйныфка тиклем, 7нче сыйныфка тиклем музыка дәресен алып барам. Безнең һәрбер тема минең нинди дә булса патриотик тема менән бәйле. Безнең Башкортстандан чыккан композиторлар, геройлар менән бәйле. Шаймуратовтың Заһир Исмәгыйлев язган Шаймуратов генерал йыры безнең һәрбер дәрестә тиярлек, һәрбер класста тиярлек кулланыла. Балалар башкорт телендә, рус телендә һәм инглиз телендә был йырды ятлыйлар. Һәм 20 февральгә бана башлангыч сыйныфтар менән әзерләнек. Ошо йырды һәрбер дәрестә кулланабыз. Уның исеме. Һәм Шаймуратовтың шәхесе лә үзенчәлекле, шулай бит. Уны тәрбия эшендә лә уны өлгө итеп куллану мөгаен максатка ярашлы. Әлбәттә, бына безнең Шаймуратов кебек күп телдә белер өчен, күп телдә өйрәнәләр, уйдалы өйрәнәләр, укытучылар менән өйрәнәләр. Шулай итеп безнең класс Шаймуратовтың исемен мәңгеләштерә үстерәләр. Бына сынапта мәктәп һәм ата-әсәләр бүген балаларны шундый илһиярлек рухында тәрбияләргә ынтыла, әмма без өченче яклан торга тиештегебез, ул да булса социаль селтәрдер. Улар әлбәттә кай вакытта илһиярлек тәрбиясенә аяк салып та тора. Бына бу яһәттән ничек социаль селтәрдә ыңгай файдаланырга, ыңгай усакта? Сынапта тәнәфис сайын дәрестән һуң өйдә безнең укучылар телефон менән бергә һәр вакыт бергә аерылмайдар тиярлек. Шу файдаһын күрер өчен телефоннардан, социаль селтәрдән без төрле онлайн флешмобтар оештырабыз. Онлайн уеннар, видео конкурслар. Бына 21 февраль көндә бездә туган телдәр көне битендә ошыгарына безнең укучыларда онлайн флешмобта катнаштылар, үзләрен видеога язып шигырьләр һөйләнделәр. Шуңнан
телефондар нәдәрәк ситкә халһындар дип онытып торһындар дип без менә шул автоматты йыю һәм йыю буенча уендар уйдара оештырабыз классында тирда уктан ату буенча шул уендар телефоннарны хәтта онытып та китләр атасылары миңа шылтыратып миннән таптыралар балаларды улар мәктәптә һәрвакыт шул телефоннарын дәресләрдән онытып Мәргән оқсы хәрәкәтеле һәр мәктәптә әүдем генә шулай катнаша укысада тәрбия эшендә шулай бит. Шулай бут шул дәрестән һуң калып итәксеһе менән аталар уйныйлар, әзерләнәләр. Гомумән мәктәптә һуңгы вакытта илһиярлек тәрбияһенә игътибар артты дип әйтә алабызмы? Артты, ул булай да күбине һәм бына хәзер инде арткандан арта бара, төрле саралар эштәр алып барыла мәктәптә, башка мәктәпләрдә шулайдыр. Безнең мәктәптә лә төрле саралар үткәрелә, тәрбияче үсә, илһиярлек карналган темалар. Һәм шулай итеп, алда Ватанды һаклаучылар көне ошо уңайдан нинди теләктәр иткерергә тамашачыларга? Ватанды һаклаучылар көне менән бар ир-егетләрне котлайм, үземнең укучылар арасында егетләрне котлайм, кызларны ла котлайм. Шулай итеп, илебезгә терәк булайык, гаиләбезне һаклап, телебезне һаклап, бергә шулай яшәргә. Рәхмәт әңгәмәгез өчен, һеҙҙә етеп килгән байрам менән. Рәхмәт сезгә. Хөрмәтле тамашачылар, безнең студияла Өфө калаһы 44-нче күп профильле полилингваль мәктәп укытыусыһы Айнур Сахаудинов булды. Байрам менән котлайбыз, илебез тыныс, күгебез аяз булһын. Һау булыгыз.